Медицина колледждарын тамамлаган яшь белгечләрне эшкә ялбитүне арттырырга. Ради Хабиров хөкүмәт кеңешмәһендә кала һәм район хакимиятләренә ошондай бурыч куйды. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы Башкортстан башлыгы кеңәшчесе, медицина фәннәре докторы, Башкорт дәүләт медицина университеты профессоры Вильтимир Булатов. Һаумыгыз, Вильма Амилевич. Хәерле көн. Вильма Амилевич, авыл доктора программа буенча Башкортстан Волга-Буй федераль округы биләмәһендә тәүгеләрдән, лидерлардан һанала. Бuna медицина колледжын тамлаган белгечләрдә эшкә ялбитүдә проблемалар бар. Бакһаң, эш нимәлә икән? Дөресен әйткәндә, безнең республика был земский доктор программын Россия буенча беренче субъект башланды. Бuna бұл елларда хәзер күп кенә безнең табиблар авыл yerine барып, район үзәкләренә барып, үзләренең эшен дәвам итеп, күптәре шул дәваханаларда эшкә калалар. Бұл бик яхшы. Фельдшерлар буенча, шәфкать туташлары буенча бұл эш буга саклы алып барылмады. Быелдан башлап бұл эш башланса, кудакламай бездә Ради Фарич республика башлыгының здравчас үтәсәк, шул хорау буенча быелдан башлап без фельдшерларда шәфкать туташларын Башкорт дәүләт медицина университетында күп максатлы әзерләү башлайбыз. Ул iş yoqlı keliş ötede birinci o okugan okusa kollejde okugan училище okugan okusa ikinci yaktan iş verirse ул главный баш врач айтайык райондан üçüncü ул колледж директор колледжа шул келиш өтедегез олар оқу біткәз 3 ел шул больница эшләргә тиеш. Юнәлтмә биргән эш урынында эшләргә тиеш. Бу оқу вакытында әйтәйек главврач укыган укучыларга ярдәм итә социаль яктан. Икенче яктан хакимият әйтәйек район кала уларга бер шундай социальный пакет әзерләй. Яшәү урыны, әйтәйек балалар баксасына урын бушка или беренче тәүдә уларга бирергә тиеш. Шундай шартлары бар. Авыл фельдшер программаһы. Ул да бит бар, unda программа. Авыл фельдшер программа бездә ул бара. Ул бигрәк тә кирәк фельдшерская акушерская пункттарга. Күп кенә безнең фельдшерлар шул программа буенча авыл фельдшер пункттарына барып күптән эшләй. 4 ел. Вильма Амилевич, сынапта максатлы укыту, ул бик яхшы тәҗрибә әйтәйек, чөнки ул беренчедән һәм иң мөһиме шул, яшь белгескә эш урыны эзләп юнсып йөрергә кирәкмәй, уга билдәле дипломын алалар, шул урынга барып эшкә урынлаша. Әмма бүген яшь белгечләрдә бит бары тик эш хакы, яшәр урын гына түгел, башкаһы ла барсы, уның бына замансал технологиялар буенча яһазландырылган эш урынында эшләргә килә. Бу да мөһим, шулай бит. Безнең республиканың бына шундый оешмалары, медицина оешмалары шундый кимәлдә хаклаймы ул? Бunda nima aytay kela? Buna feldsherskая акушер пункттар бүгенге көндә бит күп. Берничә 100 яңа фельдшер акушер пункттар куелды. Оның җиһазлары, кораллары шул табель буенча бөтәре унда бар. Нәмә фельдшер эшләй ала, аның компетенция буенча инде. Аны эшләргә кораллары бар. Шуңа күрә бит фельдшер пунктта, например, әйтәйек, компьютер тамыр куйырга кирәкме бит? Башка кораллар бөтәле җитәрлек. Уларга эшләүле кызыклы авырган кешеләргә ярдәм итәргә шартлары бар. Йылы иң мөһиме. Урыннары барлык җиһазландырылган җитәрлек. Газ, су бөтәле бар. Тагыла шуныһы бар, медицина белеме, ул мөгаен дә үзегез дә расларыгыз, ул һәр вакыт студент практикала булырга тиеш. Тәүсиратта ул практика булырга тиеш. Бына
нисек бүгенге көндә студентларыгызның ошондай практика хәттән белемен камиллаштыру өчен безнең медицина оешмалары кимәле акланамы? Бұл хорау сәнәмә әйтә килә. Беренче курстан башлап медицина университетлары студентлары улар практика үтә башлай. Тәүдә санитарка күгендә, алактан шафкат туташы эшен башкара. Алактан алакка курстарда врачның ярдәмчысы күк. Шуңа күрә улар практиканы елда үтәләр. Birden bir neme var, nasıl neme var? 323. zakon var burada, Rusya'da. O zakon boyunca internatunu zamanında bitirdiler, 13. yılda, 2013. yılda. O dürüst değil elbette. Bir de o zamanda rektorda, tabipler, o şu punktu kaldırga diye müracaat ettik. Lakin депутаттар оны иске алмадылар. Мына үткән 11 ел практика күрәтә, ул интернатура ул булырга тиеш. 1 ел хотя практика таби үтергә тиеш, 1 ел. Университет бетеп, әгәр дә эшкә бара икән, оның пока шул практика юк. Оның башында әйтәйек 2000 авыру белергә тиеш ул врач. 2000. Ол бит аны күрергә тиеш. Теоретически ул белә теория ягында. Аны күрмәгән бит аны. Аны күрәтергә кирәк. Әйтәйек 2000дә түгел, хотя бы 200 300 авыру ул күрергә тиеш, үзенең специаль буенча. Шуңа Дәүләт Думаның комитеты һаулык хаклау буенча оның председатель Башанкаев, Банма Николаевич менән Лешкарым бар, беренче тапкыр улар шул интернатураны кайтарырга тырышалар хәзер. Димәк, интернатура, димәк практика табиблар өчен ул бик мөһим һәм буны бу яктан кайтарырга мөмкин. Һәм һезнең тагыла бер мәсьәләне күтәргәнегезне беләбез, ул мөһим һаналган һезнең өчен дә һәм гомумән медицина хезмәткәрләре өчен дә. Ул да булһа хәрби кафедраны медицина университетына кайтару. Бу мәсьәлә ничек тора әле? Бұл мәселе бойынша, мына мен үдем бірінші тапқыр элекке министрға хат жазған Шойгуға. Қазір тағын яңа министрға тағын бір хат яздым. Былтыр сол оборона министрлығы 14 медицина университетінде сол хәрби кафедраны асырға деп тәкъдим еттілер. Һаулык хаклау министерство Рәсәйдән пока бuna бұл елда оны осалманы. Но көтәбен бәлки сентябрьдан ул 14 безнең башка медицина университеты тоже шул аңгайна шул хәрби кафедра ашалга тиеш. Ул булырга тиеш. Мына махсус хәрби операция күрәтә. Унан алда ковидта күрһәтте. Бар экстремаль шул хәл biz elbette әзерләйбез. Кемдер бара, безнең военный шул хәрби хирургия буенча без әзерләйбез. 1-2 цикл үткәрәбез. Әмма ул гына итмәй димәк. Ул әзрәк бит, кыска. Без 3 ел үтә торган хәрби кафедраны. 3 ел буена. Бер хезмәт әйткәндә Илмамилович булганды, емере ул берни тормый шулай. Тергеде вакыттан инде проблемага әйләнде. Еңгел, яңадан кайтару авыр. Белгестер. Ул бит резервта. Ул бит министерство обороны өчен әзерләмәйбез алар. Улар резервта тора ди. Менә шундый. Илнең хәвефлеге өчен. Шулай бит. Илнең хәвефлеген тәэмин итү өчен. Илмамилович, без һезнең менән әле кыска гына һөйләшү, шулай да бына белгестерде үзенең һөнәренә һөю тәрбияләү өчен, тогры кешеләр, тогры табиблар тәрбияләү өчен иң мөһиме нимә ул? Ошо практикамы, әллә теоретик белемме, әллә бөтәһе бер юлымы? Ул бөтәһе әлбәттә бергә булырга тиеш. Халыкта шундый анекдот күп нәмә бар бит. Хирургта бер нәмә белмәй, бөтәне эшләй ала. Ул хирург әлбәттә ул теорияны белергә тиеш, практика булырга тиеш. Шуннан мына безнең президент әйтә илдең наставничество. Мына бу бик мөһим. Һәрбер студенттың, һәрбер яшь врачтың үзенең булырга тиеш остазы. Шуңа бу
iş башланды. Күп кенә безнең менә уже һөнәрле безнең хирурглар, терапевтлар үзләренең яшь үзләренең иптәшләренә, коллегаларына бик зур ярдәм күрсәтәләр. Ә һеҙҙең остазығыҙ кем булды? Венер Галис Сахаудинов, профессор. Хөрмәтле үҙебеҙҙең Венер Сахаудинов, шулай бит. Һеҙҙе лә моғайын үҙенең остазы дип таныусы Башҡортостан медицинаның табиптары, алдыңғы ҡарашлы табиптары барҙыр. Быға һис тә шикләнмәйбеҙ. Виль Мәмилович, әлеге ваҡытта Евразия фәнни мәғариф үҙәге асылды республикала һәм бына ошо һеҙҙә медицина университетында студенттарҙы, буласаҡ табиптарҙы әҙерләүҙә ниндәй өлөш индерә? Ниндәй әһәмиәте бар ул һеҙгә? Бұл біздің медицина университетінің алға кетуіне алға бір дур адым болып тұра. Башқа Ресейде бұл бірден бір біздің башқа университет шундай шарттар болды. Мен бір тапқыр анкетирован өткәргән студенттерден. Бір 10% студенттар олар фән менән генә киләсәген күрә, фәндә генә. Шуңа күрә бұл егеттәргә, бұл студенттарға шундай идеал шарттар тудыра. Әмма 10% ул зур гына асыштар килтерә беләме? Шулай мөмкин. Шулай. Ул етәрлек, ул безнең киләсәге укытучылар, педагогтар, фән эшмәкәрләре. Виль Мәмилович, ошо көндәрдә сыгарылыш имтихандарын бирә студент, укучылар, мәктәп укучылары, кайһы берҙәр уларҙың медицина йүнәлешен һайлай. Уларға әйтер һүҙҙәрегеҙ, теләктәрегеҙ бармы? Ул әлбәттә һәр бер кешенең үҙенең теләге. Былай ғына әйтеп, кешегә беҙгә килегеҙ дип, ул дөрөҫ булмай, ул бит үҙенең йөрәге аша үткәрергә тейеш, аңларға тейеш. Ғүмерендә бик ауыр эш медицина. Хәҙерге көндә халыктың талаптары бик юғары медицинаға. Һәр бер кеше үҙенең һаулығын кире ҡайтарырға теләй. Әйтәйек, 20 йыл буйына һаулыҡтарында уйламаған. Ул поликлиникаға килеп, һаҡламаған. Поликлиникаға килеп, ул 20 минуттан яңынан шул элекке күк хәлен ҡайтарырға тырыша. Йылдар кәрәк уның өсөн, яңынан ҡайтарыр өсөн. Шуға шул бөтә ауырлыҡтарын, башҡа яҡтарын ҡарап, әгәр дә беҙгә киләләр икән, беҙ уларҙан әлбиттә тырышласаҡ, яҡшы табиптар әҙерләргә, беҙҙең коллектив быға әҙер. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан башлығы кәңәшсеһе, медицина фәндәре докторы, Башҡорт дәүләт медицина университеты профессор Виль Тимербулатов менән әңгәмә ҡорҙоҡ. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.